Alhamdulillah Rabbil alamin wa l'aqibatu lil muttaqin wa salatu wassalamu ala rasulih Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамнан сорих дигән тапшыру. Сездән килеп җиткән сорауларга шушы студияда хәзрәтләр, имамнар белән җавап таба торган тапшыру. Иншалла, әле андый сораулар калган булса, аларны узнаем у имама sabashka.huzur.ru дигән электрон адреска юллый аласыз. Иншалла, аларны өйрәнеп, хәзрәтләребезгә җиткеребез. Бүген бездә регалиялар бик зур булган кунак, мөфтинең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары, Көньяк төбәге казые һәм инде әлбәттә үзенең районының, Аксубай районының мөхтәсибе Равил хәзрәт Зуферов, зур имам һәм безнең якын дустыбыз. Иншалла, хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Регалиялардан бер нәрсә төшеп калмадымы? Булган җитәр. Яра, иншалла, Аллаһ Тәгалә әле зур дәрәҗәләргә насыйп итсен. Һәм инде бүгенге чыгарылышында теләш кышлары биреп файдалы итеп үткәрергә насыйп булсын. Амин, Раббим, шулай булсын. Бу очрашуларыбыз файдалы булсын. Инде хөрмәтле кардәшләрем, һәммәләребезгә, һәммә гаиләләребезгә, якыннарыбызга динебезнең сәгадәт сәламе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Раббыбыз ушбу тапшыруларыбызны, очрашуларыбызны файдалы, хәерле, мәнфәгатьле кылса иде. Үзе разый булса иде. Амин, шулай булса дигән теләктә, хәзрәт, беренче сораудан башлыйбыз. Булай яңгырый, автобусқа утыргач, мин юл өчен түләдем дип уйлаган идем. Әмма автобустан чыгып, телефондагы баланска карагач, картадан бер нәрсә дә алынмагандыгын аңладым. Бу гөнаһ дип исәпләнәме, әллә инде мин берәрсенә бурычлы булып каламмы? Бу кешегә теге автобусны туктатып бәлки түләргә кирәктер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка шөкер, кардәшләребез шундый матур, төпле сораулар бирәләр. Әгәр дә бу сорауның төбенә карасак, аның сорауның төбе нәрсә? Кеше Раббысы Аллаһ каршында барудан, хисаптан курка. Ягъни ятларның малын, мөлкәтен үзләштерәсе килми. Автобуска утырса, аның бәясе күрсәтелгән, югары булса да, аны түлисе бар. Истебездә әманәт булып тора, ишеген ачып кирдек икән, бушка йөрмиләр. Без түләргә тиешлебез. Инде куян булып, качып посып бару гынахлы, хәерсез гамәл булып тора җәмәгать. Инде бу кардәшебез ул түләргә дә теләгән. Түләргә дә теләгән, әмма ләкин ниндидер сәбәп аркасында түли алмаган, анардан инде акчасы алынмаган. Ул инде аннары тишкәч күргән, акчам бит алынмаган, мин бит түләмәгән булып чыгам, гынахлымы дип шул сорауны бирә. Инде әлхәмдүлилләһ, әввәлән сезнең ниятегез түләү булган. Чөнки сез автобуска утырганда ук түләү нияте белән утыргансыз. Һәм дә түләүне башкаргансыз да, әмма ләкин ни хикмәттер, ул акча алынмаган. Инде бу акчаны кире кайтарумы юк микән? Инде әгәр дә кайтарсак, бик тә хәерле, күркәм булып тора. Чөнки без белмибез, кайсы гамәлебез сәбәпле, мәсәлән, кайсы изге хәерле гамәлебез сәбәпле Раббыбыз Аллаһка якын булабыз. Бәлкем кай вакыт бер гамәлне, бу кичкенә генә нәрсә. Кичкенә генә ялгыш инде, ярар инде, кичкенә генә мәкрух инде. Игътибарга алмасак та була дип үткәреп җибәрсәң, бәлкем шул зур бәланең башында булырга мөмкин. Шуңа әлхәмдүлилләһ, мөселманның нияте һәр вакыт инде хисап башкарганда, түләгән вакытта шуны күркәмлек иттереп, төгәл иттереп кылу. Инде әгәр дә мөмкинлек җаен булса, моны түләргә, бу бурычтан кытылу хәерлерәк булып тора. Әгәр дә мөмкин икән инде моны башкарып чыгарга. Мәсәлән, мөмкинме шул автобусны көтеп торырга, икенче бер килгән һәм рәттән ике тапкыр түләргә. Мәсәлән, түлисең бер тапкыр, күпмедер вакыт әле барасың, алмый бит шул вакытта. Һәм кондукторга әйтәсең, мин алмаган яхшы, әйдәгез тагын бер тапкыр түлим әле дип. Алай мөмкинме? Ник булмасы мөмкин. Истеңнән алына, теге юлы барган өчен түләмәгән идең, бу юлы инде ул барган өчен түләдең, иншалла. Иншалла, Раббың Аллаһ каршында йөзең нурлы була, йөрәгеңә тынычлык килә. Кемдер бит исе дә китми аның өчен нәрсәгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мөселман белән имансызны чагыштырып бер хадисендә шулай дип әйтте. Мөселман кеше әгәр дә гынах эшләсә, җилкәләрендә олуг булган зур тауны тойгандай була. Ягъни уларны баса, сыта, уңайсыз. Ләкин имансыз кеше гынахны эшләп куйса, янында чибергән чебенне куган төслегенә. Ул кулын гына шулай силти. Бар әле, кит әле. Шулай гына дип әйтә. Шуңа әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Аллаһ Раббыбыз рәхмәтилә бу кардәшебездән разый булсын шундый күркәм сорауына. Һәм Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, фазлы, карамы илә
дөньяда ук шулай бурычлары булмаган төсле ахирәттә дә бурычлары булмасын. Амин шулай булсын. Инде бу мәсьәләне карап бетердек. Бу хәзер икенче сорау. Мондый проблемам бар. Әти бурычлардан түләү өчен кредит алырга тели. Ул аларны түләп бара иде, әмма бу сезонда эш бик аз һәм юк диярлек. Кредитны күп тапкырлар алмавын сорадык. Бүген инде бер юлы 2 банктан да баш тартылды. Әлхәмдүлилләh. Әгәр дә мин әтимә булыш дип дуа кылсам, Аллаһ аны кабул итәрме икән? Әйе, бу мәсьәләгә килгән вакытта җәмгыятебездә кызганыч бик киң таралган нәрсә. Адам баласы кирәкме, юкмы, дөрес түгелме, шул кредитка бата, кредитка чума. Хәтта бер кирәксез булган нәрсәләрне дә шуны да кредитка ала. Эшен, хезмәтен алып бара диеп. Әмма ләкин инде Аллаһ Раббыбыз беренчедән әввәлән моның бәрәкәтен ала, сүз юк, бәрәкәтен ала. Инде бу кардәшебез дә әлхәмдүлилләh 2 банк инде кире какты дип әйтеп куйды. Үзләре дә аңлый моның инде четерекле нәрсә икәнен, җавап бирәсе бар икәнен. Кызганыч нәрсә генә булса да, яни бу кредит системасы рибага нигезләнгән. Риба бик тә хәерсез, бик тә гынахлы гамәл. Аллаһ Раббыбыз үзе сакласын. Чөнки шундый куркыныч хадисләр килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрдә әйтә. Раббыбыз Аллаһ китабы Куръани Кәримдә аятләрдә әйтә. Аны бит рибаны биргән кеше генә түгел, кем алган кеше дә. Һәм шулай ук кем шаһидлык куйган, кем кулларын куйган, инде шул эштә катнашкан, бөтенесенә бүленә торган нәрсә. Инде Аллаһка шөкер, Раббыбыз Аллаһ шулай бер хикмәт илә аралаган икән бу эштән. Икенче яктан, уйламаган яктан җиңеллекләрен бирсен. Амин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә Аллаһның бәндәсе, Раббысы Аллаһтан куркып, бер харам гамәлдән тыелса, харам эштән тыелса, Раббысы Аллаһ рәхмәте белән аны икенче ярый торган яктан, халал юл белән ризыкландыра. Шул ук ризыкны Раббыбыз Аллаһ, әгәр дә бик каты кешене үмизләнеп, харамга керим әле дип, батыйм әле дип, аны уңны карамый, солны карамый, акны белми, караны белми, ябыша икән, акча кирәк, ничек булса да алырга кирәк, шуны ала икән, гынахлы булды. Әмма ләкин сабыр итеп, Аллаһ Раббыбызга тапшырылып, бу гамәлдән арынып, башка юлларны эзли икән, Раббыбыз Аллаһ шул ук ризыкны икенче яктан халал рәвештә бирә. Ә инде дугага килгән вакытта без дуганы һәр вакыт кылырга тиешлебез. Раббыбыз Аллаһтан сорарга тиешлебез. Аллаһ Раббыбыз әл-Муҗиб, дугаларга җавап бирүче. Дугаларыбызга җавап бирүче Раббыбыз Аллаһ дугаларыбыздан кабул айли, дугаларга җавап бирә. Шуңа һәр вакыт дуга кылырга тиешлебез. Әтиләребез өчендә, әниләребез өчендә, галәм өчендә, тормыш өчендә, хаят өчендә шикләнмичә дуга кылыгыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шикләнмичә. Аллаһ Раббыбыз рәхмәте, фазлы, карамы илә дугаларыбыздан кабул әйләүче. Шуңа да дуга кылу гыйбадәт. Инде дуга кылабыз икән, Раббыбыз Аллаһтан сорыйбыз икән, бу истебездә бу инде бик саваплы, хәерле гамәл булып тора. Шуңа курыкмыйча, шикләнмичә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шикләнмичә дуга кылыгыз ди. Раббыбыз Аллаһ дугаларга җавап бирүче ди. Шикләнмичә дуга кылырга кирәк. Әтиләребез өчен дә, якыннарыбыз өчен дә, тормыш мәшәкате илә уңайсыз хәлгә ирешкән кардәшләребез өчен дә, чөнки Раббыбыз Аллаһ дугаларыбызга җавап бирүче. Амин шулай булсын да. Хәзрәт, шундый сорау мен килешкән. Студент яшендә азартлы уеннарга ияләндем. Соңрак бу зәхмәттән китә алдым, өйләндем, өйләнгәч тагын уйнап зур акчалар оттырдым. Бу бурычларымны капларга әти-әниләрем ярдәм итте. Гаиләм киткән иде, көч хәл белән аларны кире кайтардым. Инде булды дигәндә, күптән түгел үзем дә сизмәстән зур сумма акча оттырып куйдым. Хәзер бу турыда гаиләмә әйтергә уңайсызланам, бөтенләйгә китәрләр дип куркам. Хәзрәт, эшем дә әйбәт, күп тә түләнелә. Бу хәлләрдән соң тәүбә иттем. Тагын нишли алам, үземне бу азартлы уеннар зәхмәтеннән ничек саклый алам икән дигән. Аллаһ Раббыбыз китабы Куръани Кәримендә, Мәидә сүрәсендә ялгышмасам 91-нче аятта: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру вал майсир вал алзам вал алсаб риҗзун мин амалиш-шаятин фажтанибуһу лааллаһум туфлихун." Эй иманлы бәндәләрем, дөресектә хәмер исерткечләр, һәм дә отышлы уеннар, ырым-шырымнар, бутларга табынулар һәммәсе шайтанның яман пычрак эшедер.
алардан ерак булыгыз, шаят уңышка ирешерсез дип Аллаһ Азza ва Джалла хәбәрен бирә. Шуңа бу катгый булган, харам тыелган гамәлләрнең берсе отышлы уеннар. Ул бик күп төрле формада килә, бик күп төрле формада килә. Адәм баласы шул отышлы уеннарга бирелә икән, үзебез күрәбез, сораудан аңлашылганча, бу дөньяда ук аның афаты, кайгысы күпме, санап бетергесез. Гаиләсенә зыян килә, тормышына зыян килә, әни мәгышәтенә зыян килә. Чөнки ишетеп беләбез, бик зур суммалар оттырып, бөтенләй хәлакәткә ирешкән, үзләренә үзләре кул салган, инде кешеләрне дә ишетәбез җәмәгать. Шуңа куркыныч булган хәл. Аллаһ Раббыбыз уйнамагыз дип кенә әйтми. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә бөтенләй ерак булыгыз ди. Якын килә күрмәгез ди. Бу афат ди, бу хәсрәт ди, бу ике дөньяның газабы ди. Аллаһ Азza ва Джалла шулай безгә хәбәрен биреп әйтә. Шуңа әлхәмдүлилләh, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә шулай тәүбәгә иреште икән кардәшебез. Аңнады, бу гамәлнең шайтанның пычрак ише икәнен аңнады, төшенде, тукталды, киселде бу гамәлдән. Инде Раббыбыз Аллаһ аңа ныклык бирсен бу гамәлдә. Амин. Инде ныклыганың нәрсә? Изгелекләрдә, яхшы хәерле гамәлләрдә дәвамлы булу. Яни тәүбә кылды икән, аны дәвам итү. 5 вакыт намазны калдырмау. Рамазан шәрифләребездә уразаларыбызны калдырмау. Әлхәмдүлилләh, байлыгы җиткән икән, закатларын түләү. Хаҗ кылырга мөмкинлегең бар икән, сәламәтлегең бар икән, аларны кылу. Яни бу изге хәерле гамәлләрне дәвам итү Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә, бигрәк тә намаз, гамәл, гыйбадәте. Раббыбыз Аллаһ Куръани Кәримендә инде дөреслектә намаз, фәхиш, хәерсез гамәлләрдән тыя дип әйтте. Бу Раббыбыз Аллаһның вәгъдәсе. Шуңа бу нәрсәләргә бирелеп, Раббыбыз Аллаһтан өметебезне эзмичә, изгелеккә, яхшылыкка ымтылып, әгәр дә мондый уйлар килә икән, Аллаһ Раббыбызга сыгынып, анардан ярдәм сорап, яни хәерле гамәлгә ябышып, күркәмлек, изгелек белән яшәргә тырышырга, Аллаһ йорты мәчетләргә барырга, җомга намазларын калдырмаска, яни гыйлем алырга, мәдрәсәләр, мәчет каршындагы курслар, яни без тормышыбызны, хаятыбызны башка хәерле, изге, күркәм, хәерле гамәлләр белән тутырга тиешлебез. Яни бу зәхмәткә, бу яманлыкка урын калмасын. Яни адәм баласы аз гына үзен тизгенлекте бушатса, шундук бу нәрсәләр астан чыга, чөнки бик тә аның бәйләнеше, багланышы бик каты. Наркотик төсле. Наркотик төсле. Нишләгәнен белми. Бөтен тормышын, хаятын, мәгышәтен шуңа итә дә сала. Аллаһ Раббыбыз күрсәтмәсен. Шуңа да Раббыбыз Аллаһ Гафурур Рахим, кичерүче, ярлыкаучы, тәүбәләрегездән кабул кылсын. Бу афаттан Аллаһ Азza ва Джалла безләрне, якыннарыбызны, һәрберләребезне ерак әйләсә иде. Хәзрәт, менә сез әйттегез, аның төрләре күп дип. Уеннарның инде һәм шуннан да андый уеннар артканнан арта тора, отышлы уен дигәндә бер төрле конкрет уен гына күз алдына тормый. Аның критериялары нәрсәдә? Ни өчен дип әйтгәндә тыелган дигән вакытта, менә кеше белсен иде, менә бу уенга килә икән, бу бит отышлы, чөнки бу мондай критерияларга җавап тота. Бу уен ярый, менә каян белергә бу отышлы уен икәнен? Алар күп дип әйттек бит. Алар бик күп төрле. Аның инде асылы бер, формалары бик күп. Яни төрлечә тәкъдим ителә. Теге шайтанның бу юлы Аллаһ Раббыбыз үзе сакласын. Әмма ләкин аның максаты да нәрсә? Оту. Отарга тели. Яни хаксыз рәвештә бернинди хезмәт кылмыйча, бернинди хезмәтенә бәрабәр булмаган рәвештә ул мал ытасы килә. Кемнеңдер малын аласы килә. Ана шунарда хикмәт. Бу харам, бу тыелган. Әгәр чагыштырып карасак, шулай ук мәсәлән риба, процент. Аның да хикмәте шул, яни бу акчадан акча эшләү, бернинди хезмәте булмыйча, аңа тиешле булмаган малны үзләштерү, үзенә алу. Шуның белән яшәү. Бу халәттә нәкъ шулай ук булып тора. Яни бу эштә яман фигылдә катнашкан бик күп кешеләрнең акчалары харам юл белән килгән. Яни алар уртак бер нидә. Һәм инде һәрберсе алар тырышып отам дип тора инде ул шул акчаны отам дип тырыша. Яни шул харам нәрсәне алам дип. Хикмәте дә шул. Тыелган нәрсә харам юл белән шул малны ала. Үзенә тиешле булмаган малны алырга тели. Шуңа ымтыла. Һәм инде аның инде әлбәттә, мәсәлән 10 сум сала, 15 сум сала, теге былай гына әйткән вакытта инде 100 сум алырга тели. 100 сум алырга тели. Яни ул бик тә якын. Раббыбыз Аллаһ тыйган. Төрле кеше булырга мөмкин. Моны бит спорт төре дип карарга мөмкин.
Әйе, бу азарт, спорт түрі қарасақ шундый илләрдә бар, мәсәлән, эшли торган, бөтен дөньядан шуңа барып, төрле юллар белән катнашып, алдап, алданып, шунда хирсланып, шу азарт уеннар белән уйныйлар, кымар дип аталайын динебездә, шәригатебездә, шуны башкаралар, ләкин хикмәте тыелган нәрсә, Аллаһ Раббыбыз тыеп куйган. Хәтта бернинди сәбәпләрен эзләмәсәк тә, шундый зыяны бар, менә бу сораудан күргәнчә бит инде аның зыяннарының теге җәячендә файдаларын кеше күргән бит инде нәрсә икән. Бу аның бер чыңгыл, баткаклык, сазлык шунда керә бара, бата бара. Ягъни хәтта Раббыбыз Аллаһның шулай: "Эй иманлы бәндәләрем, сезгә бу нәрсә тыелган бит, харам бит" дип әйтеп куюы да безгә җитә. Әмма ләкин утырып уйлап карасак, әлбәттә аның хәсрәте зур. Ул җәмгыятькә бик зыян китерә торган, астын искә китерә торган, хәерсезлеккә, инде начар, бөтен начар тормышка аңа бәйләнеп икенчесе килә, җинаятьчелек килә, аңа бәйләнеп башка төрле инде афион, наркотик матдәләр, бөтенесе бәйләнгән нәрсәләр. Чөнки бу шылбыр ул нәрсә. Бер яманлык икенче яманлыкка алып бара торган нәрсә. Менә шунлыктан Раббыбыз Аллаһ аны тыеп куйган. Файдалы нәрсә булса, Раббыбыз Аллаһ рөхсәт иткән булыр ия. Раббыбыз Аллаһ, мәсәлән, 100%-ның 99 өлешен хәләл әйләде, бер генә өлешен, шунда бер генә кисәген харам итте. Эй бәндәләрем, якын килмәгез дип, хәтта җәннәттә вакытта да Адәм алейһиссәлам Хава анабызга бер җимеш тыелган иде. Хәтта анда да. Шуңа без гакылларыбыз белән, уйлый фикерли белүләребез белән инде иманыбыз сәбәпле бу гамәлнең хәерсез, бу гамәлнең бик зарарлы, бу гамәлнең бик харам, һәм ул гына түгел, дөньядагы инде фитнәсе генә түгел, бәлкем дөньяда ул кеше бәлкем байып та китәр, миллионны тар, фәлән итәр, тегән итәр, әмма ләкин уның бәрәкәте булмас, әмма ләкин ахирәттә нишәшәрсең? Ничек җавап бирерсең? Ничек Раббың Аллаһның газабыннан, ачуыннан кытылырсың? Шул малың беләнме? Юк. Шуңа Раббыбыз Аллаһ Тәала үзе ярак кылсын бу хәерсез гамәлләрдән. Амин иншаллах. Хәзрәт, азартлы уен дигәндә ничектер күз алдына килә инде, теге кешенең казинога барып үтүе дигәндә, ләкин бит әле спортка ставкалар дигән әйбер бар. Аңа караш ничек динебездә? Бу бер сорау. Икенче сорау, лотерея дигән әйбер бар. Бик тә шулай ук теге телевизорында мактыйлар, почтага кирсәндә менә лотереялыгыз әле, миллиард отып була, яки фатир отып була, һәм бөтен кеше теге әзәзләп алалар дип әйтик инде. Менә бу ике мәсьәләгә ничегрәк? Әйе, бу спортка бәйле фонбет дип әйтәләр инде, бик каты рекламируют әйтәләр аны. Телевизорны ачсаң да шул килеп чыга. Анда бик күп инде алар, теге бик күп. Ставка куйыгыз, фәлән итегез, отыгыз. Менә шуңа булар җиңә, теге җиңә, бусы оттыра. Ягъни шуның белән әвәрә килә. Бу да асылы шул бит инде аның. Казинога гына бару түгел, хәтта бер уку йорты булсын, мәсәлән, карталар белән уйныйлар, төрле уеннар бар, башкасы булсын, бик төрләре күп. Бу да шул ук ставкалар кую, шул ук инде исемдә санала. Кыймар отышлы уеннардан санала. Шулай ук лотереяда инде, шул хөкемдә. Кеше бит инде лотереяла, яни билгесез, шул цифрлары килеп чыгар, отармын, инде фатирны алырмын, миллионны алырмын, башканы алырмын, шундый мотор иттереп, инде сириләр бит инде күрсәтәләр. Менә шуны хәтле фатир уйнатыла, менә шуны хәтле оттылар, әйдәгез диеп. Һәм бу нәрсә кешедә кайдан хасил була? Алдан әйткәнчә, Раббыбыз Аллаһның әмерләрен үтәмәүдән. Мәсәлән, иң әввәлән намаз. Намаз диннең терәге, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Тормышыбызда шул намаз булмагач, күп ярамый торган нәрсәләр бик җиңел тыела. Кеше уңны-соңны карамый, хәләл ризыкка карамый, харам ризыкка карамый. Яни тормышында моның ише гамәлгә вакытия итеп карый башлый. Бәлкем миңа уңыш елмайыр, гөнаһның авырлыгын тоймый. Гөнаһның авырлыгын тоймый. Чөнки ул мәсьәләдән ерак. Әмма ләкин син намаз укымасаң да бел, Раббың Аллаһның үзең каршында иманлы бәндә дип санап йөрисең икән. Раббыбыз Аллаһның кушканнары, тыйганнары сиңа да карала. Намаз укымау белән генә синең истеңнән төшми. Синең истеңдә тора. Шулай бу отышлы уеннар һәммәсе бына бу әввәлән алдан укып киткән аят астына керә. Нинди генә төрдә булса да. Әйе, төрлесе бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям заманында андый булмаган бит. Андый нәрсә булмаган, мәсәлән, андый ишерткеч булмаган, андый әфьюн булмаган,
андый мәддә булмаган, андый тышлар, уеннар булмаган, фәлән булмаган, тегән булмаган. Әмма ләкин аның асылы, аның механизмы бер, принципы бер. Яни аның Раббыбыз Аллах шуны тыйып куйды, асылын тыйып куйды. Аны матур иттереп, кушы иттереп, күркәм иттереп, матур-матур исемнәр белән дәшсәң дә, шулай инде кешеләргә тәкъдим итсәң дә, барыбер шул Раббыбыз Аллах атаган шайтанның пычрак эше дигән гамәл булып кала. Яни кешенең пычрак эшен күрсәк тә без җирәнәбез, кая барырга белмибез, ә монда шайтанның пычрак эше. Аны без күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Амин шауласын. Шахмат уйнарга ярамый дигән теге гыйбара бар, һәм карталар теге шулай инде акчага баса ярамый, менә булай гына ярый дип теге ишеткән бар. Булай гына, мәсәлән, мин сездән белән әйдәгез кем җиңә икән дип, мәсәлән, шашка яки шахмат яки карта уйный алабызмы? Теге ставкасыз нисез? Менә чөнки күп кеше әйтергә, мәсәлән, инде карта уйнарга мөштәри инде без бит инде теге вакыт үткәрү өчен уйныйбыз дип инде әйтәләр гадәттә. Теге уйнавын да уйнарык та уйный гына белмибез. Әмма бер карасак, менә бу уеннар теге мөселманга бер дә туры килми торган уеннарның берсе. Мәсәлән, картаны алсак. Шахмат буенча да инде төрле фикерләр бар. Әле карта бит бүләмин офитестеге. Менә хәл син дурак калдың дип әйтәбез. Әйе. Мөселман дурак калгандыз. Әйе. Дурак калдың дип теге әйтәләр. Шахматка килгән вакытта инде, мәсәлән, мәзһәбләр арасында төрле фикерләр, карашлар бар. Әгәр дә инде, мәсәлән, сез әйткәнчә, отыш булмаса, нинди нәрсә өчен уйнамасалар, шуны отам, шуны алам дип, инде төрле фикерләр бар. Кемдер мәкрух дип, кемдер инде моны рөхсәт итсә. Картага килгән вакытта инде карта инде ул бер карасак, мөселманга бер дә лаек булмаган бер гамәл төсле. Рәсемнәре, төрле андагы сүрәтләре, төрле инде тәреләре булсын, анда бүтән төрле тамгалары булсын, билгеләре булсын. Яни шулай булса да, теге бала вакыттан беләбез, акчага уйнамасалар да, мәсәлән, әбиләр, бабайлар, әтиләр, әниләр бу нәрсәгә кырыс иде. Күрсәләр ошай иделәр. Әгәр дә инде без, мәсәлән, куркмаган булсак, качмаган булсак, ул бит инде күңелдә бар, бу нәрсә хәерсез, кирәкмәгән гамәл, дөрес булмаган гамәл дип. Шуның белән теге кача пыса уйнаган яшь вакытта кеше алданып, әмма ләкин бу нәрсә бер дә лаеклы түгел. Туры килми. Күз алдыбызга китерик инде, намаз әхле, гыйбадат әхле, инде карталарны җәйеп салып, әйткәнче, син тиле булдың, дурак булдың дип теге, менә шулай дип, мин оттым дип. Яни бу нәрсә бит аның башы булып тора бер карасак. Бер карасаң булай уйный. Бераз ыстарып киткәч аннарсың, сәләтем бар икән, әйдә булай уйнап карыйк. Булай уйнап карыйк, тегеләй уйнап карыйк. Бу инде бер төрле юлны ача. Бер төрле юлны ача. Кирәксез, хәерсез гамәл булып тора. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, фазлы карамы илә ул уеннарны алыштыра торган башка төрле уеннарыбыз, халал булган, Раббыбыз Аллаһ разый булган уеннарыбыз, әлхәмдүлилләһ, уеннарга килгән вакытта бүгенге көндә мәчеттә, мәхәлләләрдә төрле квестлар ясыйлар, мәсәлән, төрле уеннар үткәрәләр. Кешенең теге башын эшләтә торган, аңа гыйлем бирә торган, файда бирә торган, менә шундый файдалы, хәерле гыйлемнәр, шундый уеннар, әлхәмдүлилләһ, тормышыбызда булса иде. Амин шулай булсын. Хәзрәт, инде редакторларыбыз теге казый кеше киләсен белеп, шундый авыр сораулар әзерләп куйганнар. Тагын шундый менә казыларга гына бирелә торган сорауларның берсе инде. Бер вакыт эшмәкәрлек эше буенча кредит алдым, ләкин түләп бара алмый башладым. Әҗәткә акча алып, түләргә туры килде. Нәтиҗәдә үземә начар гына ясадым, әҗәтем тагы да арта төште. Хәзер юрист белән банкротка чыгару юлын эзлибез. Әйтегез әле, хәзрәт, банкротка чыгару хараммы, хәләлме икән? Теге казый дигәч тә бик тирән казый дип уйлыйсыз ахыры. Монда казымыйча булмый, хәзрәт. Казымыйча булмый. Әйе. Әйе, бу кардәшебез шулай инде үзенең сәүдәсен, үзенең эшен алып барырга теләгән, әмма ләкин бер хәйре, бер бәрәкәте булмаган, Раббыбыз Аллаһның тәкъдире илә эше хезмәте тукталган, кемәсе кымга терәлгән. Хәзер инде менә бу оешманы, бу эшен банкротка чыгарып, бу бурычлардан кытылырга теләге бар инде аның. Бу ярыймы, юкмы дип инде безгә мөрәҗәгать итә шуның белән. Әгәр дә яши торган мөхитебезгә карасак, илебезгә карасак, бу процедура инде, бу эш бар инде, күрәбез. Оешмалар банкротка чыгалар, таралалар, карыйсың, исемен үзгәртә дә, яңадан эши башлый, бурычлары киселеп кала.
Монда хикмәт нәрсәдә? Әүвәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә бу кредит инде ул. Ярамый торган эш, әмма ләкин бит әҗәт инде ул, бурыч ул. Ярамый торган нәрсә. Ул алды ул аны. Алгач, аның өстендә түләү ята бит. Аны түләргә тиешле. Чөнки ул аны алды. Ул акча, аны кире кайтарырга кирәк. Дөрес булмаган юл белән алды, дөрес булмаган рәвештә алды. Әмма ләкин аның өстендә тора, кайтарырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, әгәр дә адәм баласы бурычны алган вакытта кире кайтармау нияте белән алса, ул карак дип әйтте. Әгәр шул ният белән ала икән кешедән аласыңмы, берәр оешмадан аласыңмы, алыйм әле. Аннары карарбыз. Аннары фәлән итәрбез. Кызганыч, менә шулай шундый кешеләрне дә күп күрәбез. Исе дә китмей. Әллә кемнәрдән, ярты авылдан, ярты шәһәрдән алып бетергән, оешмалардан алган. Кайтармый, рәхәтләнеп йөри. Рәхәтләнеп йөри. Шуңа инде әүвәлән нияте икән аның, шу кайтармау нияте белән ала икән, ул карак санала. Әмма ләкин инде ниятләре бу кешенең ялгыш булса да, шулай хезмәтен дәвам итү, сәүдәсен арттыру, эшен хезмәтен алып бару иде. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз шулай хәл кылды, инде килеп терәлде. Түләргә бурычы да юк. Бу ярыймы, юкмы? Әгәр дә бу эш инде бер төрле тәртип белән, кеше хакына кермәгән рәвештә, ягъни безнең илебезнең мәсәлән кануны бар. Динебез исламлыга, шәригатькә туры килмәгән рәвештә күркәмлек белән исәпләнеп башкарыла икән, иншалла дөрес. Әмма ләкин шуны уйларга тиешлебез. Әгәр дә без качып банкротка чыгарам да, түләмим, рәхәтләнеп, сызгырып йөрим, аның каршында бер нинди хисабым булмый дип, адәм баласы ялгыша. Алай түгел. Ягъни динебездә, шәригатебездә шундый нәрсә бар. Бурычка бирү мәсәлән саваплы, бик саваплы. Бер кардәшең сиңа инде сорый икән, син аңа бурычка бирәсең икән, карду шәй хайрун мин ас-садака ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бер нәрсәне бурычка бирү садакадан хәерлерәк ди. Кеше мохтаҗ бит. Мохтаҗ күренеп тора. Садаканы сораган вакытта әллә аңа тиеш, әллә юк, без белмибез, әмма ләкин инде билгеле булган бер тәртипле кеше, теге әрәм-шәрәм итмәүче, рисвай итмәүче, кирәкмәгән нәрсә белән шөгыльләнмәүче кеше сорый икән, аңа бирәсең икән, бик саваплы, бик хәсәнәтле. Әмма ләкин ниндидер сәбәп белән бу кардәшебез кайтара алмаса, без инде бер төрле аңа инде вакыт бирергә тиешлебез. Әгәр мөмкинлеге икән, без аны гафу итәргә тиешлебез. Менә шул нәрсә ята. Бер кыйсса бар, Бәни Исраил халкында бик бер бай кеше яши. Бик бай кеше һәр вакыт инде бурычка бирә торган булган. Һәм улына да васият итеп әйтә торган булган. Улым, сорап килсәләр, бурычка бир. Бүтән изгелегебез дә алай юк. Бурычка бир. Әгәр түли алмасалар, син аларны гафу ит. Шәяткә Раббыбыз Аллаһ безне дә гафу итәр ди. Бурычларыбызны ди. Һәм кыямәт көнендә бу кеше куарылды, Раббыбыз Аллаһ аны гафу итеп җәннәтлек кылды ди. Менә шуның белән яши, шул принциплар белән яши кеше. Ничек булса да, мәсәлән, бурычка бирдең икән, хәзер җилкәсенә атланып, аны суд приставлары җибәреп, фәлән итеп, судлап, фәлән иттегән итеп батырам, юк итәм, харап итәм, хәтта бандитлар да яллыйлар, Аллам сакласын, төрле юллар белән тартып алам дип, йортсыз калдырам, фәлән итәм дип, юк. Бу кадерсезлек динебез ислам тарафыннан тыелган. Мөселманның инде гамәле булып тормый. Шуңа да бу эшне эшләгән вакытта аңа инде хезмәтен дәвам итәргә кирәк. Икенче мәсәлән, оешма ачырга кирәк, башкасы кирәк, теге, әмма ләкин бу эшләрне инде ул килешеп, бу кемнәргә бәйле, алар белән сөйләшеп, алар белән аңлашып эшләргә тиешле. Әгәр дә инде аны харам юл белән, канун бар бит. Канун бит рөхсәт итә. Рөхсәт иткәч, ник эшләмәскә тиешле? Бер нинди каршыңда минем бер нинди дәгъва юк, бер нәрсә мин сиңа тиеш түгел дип йөри икән, бу асыл дөрес түгел. Әгәр дә инде күркәм, сөйләшеп, аңлашып, кичерешеп, гафу итешеп, бәлкем бер вакыт билгеләп, шул инде процедураны үткәрәләр икән, канун нигезендә, закон нигезендә, аңа бу хезмәтен эшен дәвам итәргә кирәк. Иншалла рахман рөхсәт ителә. Монда инде асыл нәрсә ята, нияте, кешеләргә карата мөнәсәбәте. Менә шул нәрсәләрне онытмаска тиешлебез. Югыйсә без еш кына ишетәбез, менә канун белән мин хак дип. Ләкин бит канун да, ләкин Раббыбыз Аллаһның кануны бар. Бер заман бу дөньядан китәсе бар.
Раббыбыз Аллах каршына җавап бирәсе бар. Мәсәлән, кай вакыт күрәбез, ызан бүләләр, җир бүләләр, фәлән итәләр, фатир бүләләр, йорт бүләләр. Теге хаклымы ул, хаксызмы, ничектер алырга. Менә шуның өчен дә әлхәмдүлилләh кеше хакларын хаклап, бу эшне күркәмлек белән башкарырга кирәк. Һәм инде әлбәттә зур булган киңәш Раббыбыз Аллаһ 2 мәртәбә күрсәткән бу кешегә. 2 мәртәбә алган, эше бармаган, инде терәлгән, бармый, килми, килешми. Бер хикмәте дә бардыр. Аллаһ Раббыбыз үзенең яраткан бәндәләренә генә дөньяда күрсәтә. Аңламасмы дип. Аңламый торганына күрсәтми дә Аллаһ Азza ва Җаллә. Хәтта имансызлар уйларлар, ошбу ниғмәт килә, ошбу Раббыбыз Аллаһтан ризык килә, фәлән килә, каралы күпме гынаһ ташлыйм, начарлык ташлыйм, Аллаһ та тотмый, фәлән дә булмый дип, әмма ләкин кинәттән, кисәк кенә Аллаһ Тәгалә газабын бирергә мөмкин. Әмма ләкин бер ялгыш хатаң булды икән, авылдың икән, сыртындың икән, инде маңгайыңа бәрдең икән, туктале, бу миңа ярамый торган нәрсә. Бу килешми торган нәрсә. Аллаһ дигән нәрсә. Моны калдырыйм әле. Монардан китим әле дип, Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә шулай күрсәтә ул. Шулай кире шул хәлләргә әйләнеп кайтырга насыйп итмәсен. Амин, шулай булсын. Шундый сорау, хәзрәт. Миңа 40 яшь. Армияда вакытта дин турында уйлаганым юк идем. Ничектер бер иреккә чыккач, шәһәр өендә ял иттек. Мин бу өйдән акча алдым, ләкин алдашу максатыннан түгел. Мин исерек идем һәм аларның адресын оныттым. Бик тә кире бирергә телим, тик бу мөмкин түгел. Мин бу акчаны мохтаҗларга бирә аламмы? Аллаһ аларны бу кешеләргә тапшырсын өчен. Бу авырлыкны үзеннән ничек төшереп була икән дип сорау бирелгән. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Аллаһ Раббыбызның дине шәригате бик күп хакларыбызны күрсәтте. Әгәр дә караса гамәлләр, гыйбадәтләр, уразалар, намазлар, китабы Куръани Кәрим шәригатебез, аның бик аз өлеше генә шул эшкә караса, ләкин мугалләмәт өлеше, аралашу өлеше бик зур урын алып тора. Бу да тиешсез, кардәшебез тиешсез булган малны алды, акчаны алды. Ул исерек булса да, ул айнык булса да, ул бит кыйбла әле. Әлхәмдүлиллаһ. Гынахлы булган, гынахлы хәлдә алган. Әмма ләкин инде Аллаһның рәхмәте, фазлы карамы илә намазга баскан, акны карадан айырга өйрәнгән, шул 40 яшенә җиткән, 40 яшьтә инде бер карасак, теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның пәйгамбәрлек заманы 40 яшькә җиткәч, теге Пәйгамбәр яшенә җиттең диләр. Пәйгамбәр яшенә җиттең, теге бер төрле инде улпатлык барлыкка килергә тиеш, бер төрле җитдилек барлыкка килергә тиеш, һәм кардәшебез моны аңлаган. Әмма ләкин кызганыч инде уларның теге җырда кебек сукмаклар чуалган, адреслар югалган, уларны белми кемгә кайтарырга икән. Әгәр белмәгәч инде уларның өстендә тора, уларның үзүк әйтә ул фикерне, Раббыбыз Аллаһ ризалыгы өчен шул инде хуҗалар исеменнән диеп, фәкыйрьләргә, мискиннәргә тапшырса, иншалла хәер булыр. Хәер булыр алар исеменнән диеп. Әмма ләкин нинди сәбәп белән килеп чыксалар, ул барыбер кайтарып бирергә тиешле аңа. Кайтарып бирергә тиешле. Кайтарып инде аларга бирергә тиешле. Әмма ләкин бу нәрсә мөмкин түгел. Ул таба алмый икән, ул инде өстеннән төшәргә тиешле. Тәүбә кылып, истигъфар кылып, хәмер эчендә, ярамаган эшләр эчендә, ошбу караклык эчендә, Раббым Аллам гафу итсәң иде, шул юлларга кире кайтармасаң иде, күңелләрем сукыр кылмасаң иде, адаштырмасаң иде дип, Аллаһ ризалыгы өчен фәкыйрьләр, мискиннәр, мохтаҗлар, ягъни шул юлларда инде ярдәм итеп бирү, шулар исеменнән садака итү. Бик тә килешле иншаллаһ. Алдагы сорау, хәзрәт. Әти әнисе аерылышкан, ләкин уллар инде әнисе тәэминендә калган. Әтисе улына акча салмый. Улы шәригать буенча исән, сау сәламәт әтисе өчен бурычларын түләргә тиешме? Бисмилlah, бу инде безнең тормышыбызга, хаятыбызга бик якын сорауларның берсе. Кызганыч, гаиләләрдә аерылу, гаиләләр таркалу дигән нәрсә бар. Һәм инде мондан бу сораудан күргәнчә, гаилә таркалган вакытта хатын белән ир генә якка китеп бармый, әмма ләкин балалар да кала. Моны бала инде әни назыннан гайры, әти тәрбиясеннән назыннан гайры үсә. Бу сорауларда да инде әти кеше кызганыч бик җәелгән бу нәрсә карамаган. Бала тәрбиясендә катнашмаган, аерылган киткән вәссәлам, матди бер нинди дә җаваплык хисе тоймаган. Алимент мисалында булсын, башка төрле балага ярдәм итү мисалларында булсын. Бу бит инде иратның өстендә, ул синең балаң, ул әле балигатькә ирешмәгән, сине тәрбияләп, сине укытып, сине аңа дөрес юл биреп
яшәргә тиешлесең. Хәтта ниндидер сәбәп илә гаиләдән китеп барсаң да, әти булудан туктамыйсың. Әти булудан туктамыйсың. Кызганыч, кай вакыт теге юлларда күрәбез, гаи булсын, башкасы булсын, хезмәткәрләр белән туктатып, алиментын түләмәгән дип түләтәләр, машиналарны алалар. Кайсы берсенең чит илгә чыгасы килә, алименты түләмәгән, алиментын түли. Ләкин бит бу Раббыбыз Аллаһ каршында зур җаваплык, моның өчен җавап бирәсе бар. Син балаңны тәрбияләмисең икән, шул хөкүмәт билгеләнгән, хәтта билгеләгән, инде акчаны да бирмисең икән, бу бит харам мал ашыйсың. Шуның белән харам мал ашап, әле яңа гаиләң бардыр, яна балаларың бардыр, аларны шул харам белән тәрбиялисең. Шуның белән ерак китәм дип уйлыйсың. Аллам сакласын. Һәм дә мәсьәләнең икенче ягында беләбез, бу сорауга якынайып. Кай вакыт сөйләшкән вакытта шундый сораулар бар, хәзрәт, без алиментка бирмәдек. Гаилә таралды. Ни өчен бирмәдек? Әгәр дә без аны хәзер алиментка бирсәк, алай-булай картаеп калса, без аны карарга тиешлебез. Балалар карарга тиешле икән ди. Моны бу сүз асылда дөресме? Дөрес түгел. Әти, әни, нинди генә булсалар да, безгә булышканнармы, булыша алмаганнармы? Диннәре бөтенләй башкамы? Бәлкем, Аллам сакласын, тәртипсез булганнардыр, кирәкмәгән юл белән юкка чыкканнардыр. Алар дөньяда, хаятта, тормышта, мәгыйшәттә, алар әти, әни булудан тукталмыйлар. Шуңа балага ярдәм дә итмәгән, алиментын да түләмәгән, эшләмәгән дә, бала үсеп җитте, балигатькә иреште, үз-үзен карый башлады. Хәзер аның өстендә әти, әни тәрбиясе һәм бер заман инде әти мохтаҗ. Кайчандыр калдырып киткән, ярдәм итмәгән, үстермәгән. Ул инде аңа хәзер син безне ташлап киттең. Без синең каршыңда бер нәрсә тиеш түгел дип әйтә аламы? Әйтә алмый. Раббыбыз Аллаһ рәхмәтиле әти-әниләргә карата күркәм сәгадәт мөгалләмәдә, хәерлектә, изгелектә булырга әмер итте. Һәм бу Раббыбыз Аллаһның таләбе. Алар нинди генә булса да, без әлхәмдүлилләh иманлы булу сәбәпле аларга күркәм, хәерле мөгалләмә. Ифтә дип әйтмәгез дигән Аллаһ азza wa jalla. Калганы турында сүз юк. Ифтә әйтмә, катылык күрсәтмә. Әйе, ялгышкандыр, хаталангандыр. Аллам сакласын. Әгәр дә дуа кылып куйса, рәнҗеше төшсә әтиеңнең, әниеңнең, үзең дә шулай ялгышмассыңмы? Аллам сакласын. Беркемнән ерак түгел. Беркем дә бу хатадан хали түгел. Раббыбыз Аллаһтан булган тәүфик белән генә яшибез. Аллаһ Раббыбыз гаиләләребезгә, араларыбызга мәхәббәт, илфәт сала. Балаларыбызга, аныкларыбызга, якыннарыбызга тәүфик, истиқамәт бирә. Бу Раббыбыз Аллаһның рәхмәте. Шуңа хакларыбыз истебездән төшми. Кемнеңдер безгә карата хакны үтәмәве безнең истебездән хакны алмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Үзенең бер хадисендә «Вәлә тәкуну имаәтән» ди. Имаа була күрмәгез ди. Халык сорый: «Я Расулаллаһ, кем соң ул имаа ди?» Имаа ул ди, кешеләр эшли, мин дә шулай эшлим дип әйтүче ди. Сиңа карата шулай мөгалләмә кылды, мин дә шулай мөгалләмә кылам. Ул да миңа шулай кылган иде ди. Шуңа асылда дөрес түгел. Чөнки бала каршында барыбер әти булып кала. Чөнки кан бәйли. Раббыбыз Аллаһ каршында җаваплыбыз. Хөрмәтле тамашачылар, инде ни кызганыч эфирбезнең дә вакыты чыгып килә. Димәк, инде бүгенгә шушы мизгелгә без имамның сырык тапшыруын тамамлыйбыз. Исегезгә төшерәбез, бүген бездә кунакта Татарстан мөфтиенең мөхтәсибәтләр белән эшләү буенча урынбасары, Көньяк казые, Аксубай районының мөхтәсибе, имам Равил хәзрәт Зуфәров иде. Равил хәзрәт, инде сезгә Аллаһның рәхмәте булсын, монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен. Әле сораулар бик күп калды, шуңа күрә тагын бер вакытыгызны алып килсәгез, минемчә инде бу тапшыруны караганнан соң бездә казыйлар була башлаган белгәннән соң тагын да күбрәк килә башлар инде сораулар, шуңа күрә инде графигыгызны бушатып куйыгыз, нәкъ менә хозур өчен, хозурту өчен, безнең тамашачыларыбыз өчен иншалла Раббыбыз насыйп итеп, әле тагын файдалы тапшырулар ясарга насыйп булсын. Бүген сезгә сау булышабыз инде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Аллаһ Раббыбыз бу күркәм булган тапшыруларыгызга күркәм дәвамлык әйләсен. Амин, шулай булсын. Безнең дә очрашуларыбыз еш булсын, дәвамлы булсын. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән эфирбез инде ахырына якынлашты. Сезнең белән имамның сырык тапшыруы командасы иде. Бездән әле аерылмагыз. Алда сезне кызыклы тапшырулар көтә. Бүгенгә, хәзергә сезнең белән сау булышабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.